Республика программасы ярдәмендә сафка бастырылган фельдшер-акушерлык пунктта Дусай авылы халкы өчен иң сөенечле вакыйгаларның берсе. Чөнки элеккеге пункт бинасы бик искергән, тузган иде. Дусайлыларның шатлыгын уртаклашырга район җитәкчелеге, район үзәк хастаханәсе коллективы да килде. Иң элек әйтәсем килә, җитәкчелегебезгә бик зур рәхмәт. Рустам Нургаличка менә үзебезнең модернизация первичного звена дигән программа республиканың әйме өлеше шунда федеральный программа инде нацпроект здравоохранения һәм инде рәхмәт әйтәсем килә, бик матур иттереп менә монда эшләгән безнең подрядчик оешма әйме. Хастаханәнең баш табибы Дамир Сулейманов бинаны төзегән оешма вәкилләренә Дусай авылы халкына рәхмәтләрен җиткерде. Дусай авылының шәфкать туташы да ихластан сөенүен белдерде. Бөтен халык, Дусай халкы бик канәгать. Үземнең исеменнән, бөтен халык исеменнән сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә. Дусай төшәсен. Әлеге бина җирле халкының сәламәтлеге сагында озак. Кызыл лентаны кискәч, тантана кунаклары бина эченә уздылар. Бинада югары сыйфаттагы медицина ярдәме күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Якты, жылы, су кергән. Бина өр-яңа заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Авыл халкы да бина белән танышты. Озак гомерләр эшләвен теләде. Инде шифа йорты ул бит инде һәркемгә кирәк. Аннан башка кеше яши алмый да. Без районнан ерак торабыз. Бу шифа йортының төзелүе Дусайлар өчен зур бәхет. Шушындай матур фаб ачылуга без бик шат. Фельдшерлар чөнки авылда алар, авыл халкы өчен әни дә, әти дә, әби дә, бабай да, бала да буласың. Төрле авырулар килә. Бик төгәл, тырышып эшләргә кирәк. Хезмәтен яраткан кеше генә бу эштә эшен төгәл итеп башкарала. Бәләкәй авыл өчен мондый заманча бина булу чыннан да зур шатлык. Дусай авылы фельдшер-акушерлык пункты озак вакытлар авыл халкына ярдәм итсен. Дусайлылар һәрвакыт сәламәт булсыннар. Тәрбия Гайнтинова, Тинар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.